давай, әйт, давай. Я, әйте хал. Башкортстан. Башкортстан халкының яхшы киләсәге өчен. Народ Башкортостана за честные выборы. Хөрмәтле милләттәшләр, безне бөтә яктан да кыстылар. Безнең эсир хударыбызны бысраттылар. Урмандарыбызны хатып үттеләр. Пенсиябызны кәметтеләр. Башкортстан Республикаһының җитәкчеләре безне хакламай. Үз хокукларыбызны якларга митингка хәзер сакырам. Өфе каласының спорт һарае алдында 25 августта 15 сәгатьтә үткәрелә. Игъландарды күзәтегез. Чөнки ул бөтә Россия халкының хокук хаклау көне.